Сразу! Сынауның һәр этабын узгач, әнә шулай «ты» дип кычкыралар. Ару талу булса да, тавыш көр чыгарга тиеш. Югыйсә имтиханнан төшеп калуың да бар. Таләпләр катгый. Менә мисал өчен автоматы төзек булмаганга бер егет сынауны үтә алмады. 12 чакрым марш-бросок узгач та ял итү турында сүз дә юк. Алда куе урман. Хәрбиләр өчен сынауның иң хәлне ала торган өлеше менә шушы урман. Урманны икенче фронт дип әйтү монда чын мәгънәсендә туры килә. Барлык нечкәлекләрне, барлык каршылыкларны төгәл итеп үтәргә кирәк. Хәрбиләр үзләрен чын берлештә кебек хис итә. Шуңа күрә бөтен таләпләрне исәпкә алып, дошманнардан да саклана белү шарт. Бинаны штурмлау алымын Росгвардия хезмәткәрләре гадәттән тыш хәлләрдә еш куллана. Ул берничә секундта башкарыла. Пензадан килгән катнашчы тәрәзәне тибеп ача алмады. Сынауны үтмәде дигән сүз. На высотной подготовке Тәрәзә ачылмагач, граната бина эченә түгел, ә минем аяк астына төште. Марш-бросокны, башка каршылыкларны үттем, төгәләттем, ә монда хата китте. Минем икенче мәртәбә катнашуым, өченчесендә барсы да яхшы булыр дип уйлыйм. Ну ничего, в следующий раз приеду, учту все недостатки. Ульян өлкәсе егете Эльвир Насыров та 3нче ымтылышта гына сынауны уңышлы узып, Крапцендәге берет алган. Хәзер ул монда өлкән инструктор. Бу зур дәрәҗә һәм горурлык ди. Безнең өчен краповый берет ул бик зур безгә таяныч, үзгә хәрбиләр өчен без таяныч аларга, без алар өчен үрнәк булып торабыз. Катнашчыларны 1 секундта ял иттермәс өчен туктаусыз күнегүләр ясаталар, яки менә шулай автомат күтәреп торалар. Краповый берет является... Идел буе төбәкләреннән 30 иң көчле ир-ат катнаша. Быел сынау узарга теләүчеләр азрак, чөнки күбесе хәзер хәрби бурычлар үти. Крап төсендәге берет Росгвардиянең символы, ул югары әзерлектә булуны аңлата. Бывает и похлеще, поэтому мы должны быть готовы. Ә монысы имтиханның иң катлаулы өлеше. 12 минут дәвамында бер туктаусыз инструкторлар белән сугышырга кирәк. Инструкторлар алышынып тора, ә Крапцендәге беретка ия булырга теләүчеләр авырлыкларга бирешмәскә тиеш. Нәтиҗәдә 5 егет кенә имтиханны уңышлы тапшырды. Лаеш районыннан Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.